җирдә булмаса да тырышам. Күпмелек 30-50% булса да, шуны уйлап һәрвакытта эш итәм. Әлбәттә, нишләп әле менә минем коллегалар даими заманча иттереп аранжировкалар ясыйлар, аларныкы алга таба бара, мин артарак калам дип әйтеп, мин алар артыннан барырга тырышмыйм. Барыбер үз амплуамда, аранжировкаларны шундый матур иттереп, татарча иттереп ясарга тырышам. Аны аранжировкаларын әле аранжировщикларны эзлисең, аларга мөрәҗәгать итәсең, аларны тыңлыйсың, килешми, әйдә менә бу инструментны куеп карыйбыз. Әлбәттә, иҗат итеп, шулай итеп эшләргә тырышам инде. Менә бүгенге көндә бит дөресен генә әйткәндә, менә шушы заманча аранжировкалар дип әйтик, шул заманча җырларны, заманча аранжировкалар миллилек булмаган җырларны яшьләр күбрәк тыңлый бит. Яшьләрне ничек менә кызыктырып була? Беләсезме, миңа калса, яшьләрне кызыктырып, үзебезнең халык җырларын, классика булмаса да, аны тыңлаучылар бит әз. Юк, заманча аранжировка белән. Бүтәнчә белмим. Моны балачактан сеңдереп кирәктер бәлки. Балачактан ук сеңдереп ансы әлбәттә инде балачактан иле әгәр бала тыңлап үссә, рус радио яки чит ил радиосын тыңламаса, әтиянисе һаман да татар радиосын. Юк, тыңласын ул, чит илнекендә тыңласын, рус эстрадасында тыңласын. Тик шул плейлистта менә син әйткән халык җырлары да булсын иде. Әйе, халык җырлары менә әле хәтеремдә Наласау киен Розалия апа. Хәтерлисезме? Әйе. Кырда матур иттереп, татар әбисе аппак яулыкларын бәйләп, заманча аранжировка. Диджей Радик яздырган иде, әгәр мин мәсәлән Диджей Раббах. Раббах идеме? Ой, гафу итегез. Менә ул күп кенә менә ашнада үтеп киткәндә, күп яшьләрдә ишеткәнем булды. Яшьләр шунда ук заманча да тыңлыйлар. Иностранный да, русчасы да, һәм инде менә Розалия апа ничә тапкыр ишеткәнем бар шул җырларын. Менә бәлки шулай итеп кызыксындырыргадыр дим инде. Мин күптән мәдәм килешеп бетәрме икән дип, менә шуңа күрә эзләнүдә. Минем шундый аранжировкалар белән халык җырларын эшләсе килә. Яшьләр тыңласын дип. Монда әле сезнең концертларыгызда милли киемдә дә чыгыш ясыйсыз. Бу шулай ук менә шу миллилекне күрсәтү тарафынданмы яисә? Миңа үземә кызык, мин үзем яратам. Концертта кимәгәчтән дә инде үзеңнең татар матур алфакларын, матур киемнәрен кая киясең. Әлбәттә ул шундый матур. Бәлки бу сорауны гомумән алып атыргадыр, кая киясең, бәлки кия генә башларгадыр. Менә шул, әйтик, әлбәттә ипигә чыкканда, кибеткә чыкканда түгел инде. Кунакка барганда мәсәлән, бәлки үзебездән тора бит, бәлки безгә кертеп җибәргәләр, безгә дә иярүчләр булырдыр. Кем белә, менә без бәлки башлап җибәрүчләр булырбыз. Әлбәттә, аның өчен ул киемне кию фанат булырга кирәктер. Чөнки ул бит инде менә элеккеге теге заман дип ничектер кабул ителә ул. Ничек инде хәзер заманча кирәк. Бәлки просто хәзер бит стилизованный, бик матур татар орнаментлары белән киемнәр бар име. Шылтыр-мылтырлы гелбәтен төштә паяткалы, шундый матур итеп рәсемнәр татар милли орнаментлары белән түгел, шунда матур гына безнең яраткан чәчәкләрне, Пиджакка бәлки калфаксыз гына, абадуынга анда бәлки инде муенсага, алкалар, һәр бик күп заманча нәйләр ачылды, шуңа күрә булсын. Инде ул кызыксындыра, аны без киеп рекламаларында ясыйбыз. Яшьләр күрсен дигәндә. Ләкин алар гади киемгә караганда кыйммәтрәк шул. Гади киемгә караганда кыйммәтрәк. Дөрес әйтәсең. Аны аласың да бит рәхәтләндереп киясең. Кимә булса да. Ялгышмасам, күчтәнәшең бар, яңа җырың, әйме?